Эхо Москвы в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Голосование. Тавыш бирeu. Проведут голосование. Тавыш бирeu үткәреләсәк. Проведут голосование. Тавыш бирeu үткәреләсәк. В день выборов президента России в Уфе проведут голосование по благоустройству города. Рәсәй Федерациясының президентын хайлау көнендә Өфөлә каланы төзекләндерү буенча тавыш бирeu үткәреләсәк. В день выборов президента России в Уфе проведут голосование по благоустройству города. Рәсәй Федерациясының президентын хайлау көнендә Өфөлә каланы төзекләндерү буенча тавыш бирeu үткәреләсәк. Эхо Москвы в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».